Нык гаилә илнең дә, авылның да нигезе. Бүген кунакка җыенган Ахунҗановлар гаиләсе Саба районының иң борынгы авылларының берсе Олышыңарда гомер итә. Гырыф-гадәтләргә тугры калып, култык астыбызга түгәрәк икмәгебезне кыстырып, нәсел шәҗәрәнең тамырлары береккән нигезгә юнәлербез. Гаилә учагында бергәләп гаилә тарихын барларбыз. Матур гаилә ялт итеп, капка төбенә үк чыгып каршы ала икән безне, саулармысыз? Ничек хәлләрегез? Исән саулар тордыгызмы? Исән саулар кайтып җиттегезме? Әлхәмдүлилләһ, шөкер. Көннәр буран, бик зур рәхмәт инде безне зурлаганчы. Рәхмәт. Менә гаиләдәге иң өлкән кеше инде бу безнең Галимә падыр дип аңлыймы? Менә сезгә бездән күчтәнеш, алга таба инде Аллаһы бирсә, түгәрәк табын янында бергә җыелып, гаиләнең тарихын да якыннанрак белешербез дип өметләнеп торабыз. Без инде башта авылның тарихы белән кызыксынырбыз, чөнки бик борынгы авыл дидек һәм әлеге авылдага нигез салуда Ахунҗановлар нәселе зур роль уйнаган. Бу хакта безгә кайсыгыз сөйләр икән? Авыл һәм нәсел тарихы белән мин таныштырмын инде. Сез кем буласыз? Мин Гадемия Габдулхаева булам. Нәсел нәсәбә турында гаилә башлыгы Ришат тәфсилләп сөйләргә хәзерләнгән. Үз тамырлары белән ихластан горурлана ир-егет. Хәзер таныштыр инде безне. Бу йортта кемнәр яши, монысында кемнәр гомер итә? Безнең бу Олышыңар җирлегендә Ахунҗан нәселе бик киң таралган һәм һәрбер урамда 3-4 үй, 5-ләр дә бар инде. Безнең Ахунҗан нәселендә менә бу йортта инде безнең Ахунҗан нәселенең минем бер туган абыем Ахунҗан Раузит яши инде. Ул мал табибы буларак хезмәт күрсәтә инде. Менә бу якта инде безнең икенче туганыбыз тора инде. Ул Ахунҗанов Мансур Гафият улы. Ул умартачылык белән шөгыльләнде. Колхозда да умартачылык белән күп еллар эшләп, умартачылык һөнәре белән шөгыльләнде һәм бик алдынгы һәм бик күркәм гармунчы. Гармунчы булырга ошап тора, чөнки капкалары да бигрәк матур, бизәкле, шундый моңлы итеп ясалган. Инде безнең менә бу 3нче йортта дип әйтик. Менә безнең каршыга бер абзый чыгып килә. Анысы да сезнең туганыгыздыр. Бу безнең нәселе безнең Габдрахман бабайның икенче улы була инде. Менә бит ялт итеп, туганнарын күрергә дип, үзе капка төбенә чыгып баскан. Саулармысыз? Ассаламу алейкум. Бу безнең Ахунҗан бабайның Файзрахманның малайы була инде. Бу Фидейлави исеме. Фидейлави. Фидейлави була. Бу Фидейлавиның бүгенге көндә малайы мобилизационный. Ул бүгенге көндә шул җирлектә үзебезнең илне саклау ягында саклый, хезмәттә булса. Исән сау әйләнеп кайтырга насыйп булсын. Егетнең исеме ничек? Фиркатмы? Фиркатка исән сау әйләнеп кайтырга насыйп булсын. Инде Фиркатның бабайы бүгенге көндә мәрхүм инде, күп еллар гына шушы арабызда безнең белән бергә матур итеп яшәде. Алга таба да матур итеп яшәргә насыйп булсын. Азан тавышы килә, шуңа күрә әз генә сабыр итеп торыйк. Рәхмәт Фидейлави, күрешкәнгә кадәр. Сау бул, яме. Нәпесиләр дә йөгерәле монда бездән алда. Монысы да безнең нәселгә караган йорт идең, әйеме? Бу безнең Ахунҗан бабайның 10нчы оныгы Габдрахман бабайның малайының төп нигезе инде. Бу Габдрахманов Файзрахман бабай була инде безгә. Шушы бик ватан сугышында Сталинның 9 рәхмәт хатын алып, Сталинның үз кулыннан алаларын битерсендә танкист булып хезмәт итеп, шушы туган туфрагыбызга, шушы Олышыңар авылыбызга кире әйләнеп кайтып, шушында матур итеп гомер итеп, шушында яшәделәр инде. Шулай да йорт буш тормый инде, монда яшиләр. Файзрахман бабайның ике егете яшәп яталар инде. Нәсел дәвам итә? Нәсел дәвам итә. Бу тармагы да дәвам итә димәк. Бу тармагында кемнәр икән? Бу тармагында инде безнең Ахунҗан бабайның Мөхәммәд исемле тагын бер малайы була. Алар 10 бала булалар ичендә күп булгач. Бу Мөхәммәд бабайның Мидхат исемле малайының төп нигезе була инде. Бу нигездә безнең Мөхәммәдовлар гаиләсе Ахунҗан нәселе белән шул яктан горурланабыз. Безнең бу Мөхәммәдовлар семьясыннан Әлмәт, Татарстаныбызның Әлмәт театрының шунда эшләп Мөхәммәдов Илхам Шәкүр улы Татарстанның атказанган исемен алып, урыны җмакта булса инде бүгенге көндә мәрхүм матур итеп яшәде һәм театрны күтәргән кешеләрнең берсе инде. Төп нигез урнашкан урам буйлап әйләнгәндә,
bu nesil turunda tularak күз алыйсың. Героябызның һәр сүзендә, һәр ымында ихтирам сизелә. Hem birazdan indi avul başındağı tüp negizge jıyılaşaqmız Allah'ı verse. Allah verse rahim ettigiz. Ansı da bizim Axunjanovlar neslinin başlangıcı hem davamçısı. Matır ettirip sizni qarşılarga hazır. Ришатның без әзер диюе сүздә генә түгел, гамәлдә. Без авылга сәяхәт кылганда йорттагы хатын-кызлар мәш килеп, табын кили икән. Ул арада өлкән хуҗабикәбез Галимә апа сондыгында кузгаткан. Айрым бер дулкынлану белән кадерле истәлекләрен барлый. Шушы сандык минем кайнанам 20-19 елның кияүгә килгән. Кияүгә килгәндә үзенең birnesini salıp ap kilgen sandığı kaynanamның. Hazır kaynanamның ülgenine de 40 yıl indi, 45 yıl. Şu vakitte men indi canım kök sakladım. Yok şakta tol çıbıklarından atam örüp birgen sandığı men şuşunçı sakladım. Menden soň sen saklada, sen özüңнең kilinine tapşırırsın deydi. Ular näse kirek dep uylagandыр indi. Ul meňa şulay digeç men şulay sakladım indi. Onun içinde bu kaynanamның özü turmuşka çıkkanda özünün kaynanasına ne şuşu namazlıkını ona kadar nice yıllar indi şuşu namazlıkını kaynanasına bölek itip ap kilgen bulgan mene oyak koyatırgan ileri oyları, yakşı yazıları mene şuşu namazlıkını kaynanam özünün kaynanasına bölek itip ap kilgen bulgan. Onları mene bu kaynanamның tulayık tip ataladır şuşunun bile şabata kiyip şabatanın bağlarımın da hatlı uğrapmın giresiyi ne yok, naski yok, bir yere yok, yani itikler yok indi öyle. Şuşunun bile yürgenler indi mine. Mansı koynanam bile koynatamның ilenişkeş, olarını boşka çıkarganda birgen özünün otaları birip çağırgan oklavları, olar Axunjan boy malayı bulgan indi benim koynatam bulgan kişi. Axunjan boyның toması şuşu bulgan indi. Şuşunu çıkkanda benim sizge bulegim deyip Axunjan boy birip çağırgan bulgan indi mine koynanama buleg etip. Onları kitken, açlıklar kitkeş, koynanam indi. Mine şuşunday kirtikler yasap, kişige ipi mine kirtikler, pişak bile bulaytıp ipi ölçep bir iş var indi biz belki vakitlarda. Şulaytıp ölçep birgen. Onları mine mınsı şularının şu vakittan birlik kirgen kişige bir tovar ölçep satatırgan metrlar indi bu, arşın dileri indi mine metr tugul indi bu. Mine nileri var buronğuşa, mine ortasında timiri var. Şulaytıp işlegenler indi mine. Mınsı koynanasına birgen kukrek şesi. Benim koynanamın koynanası indi bulaydı bu. Olar mine bundan indi var indi şöjerede. Bunları indi mine oyakçılığa vapıp barganlar ilik koynatalarga. Mine tağı bunda bu hasite var indi. Bu hasiteni koynanama koynanası birgen bulgan bana. Bizden miras bulup sizge kalsın. Siz bunu özünüz ülgençi saklağız, özünüzde yaşasın, özünüzde saklağız. Bu vakit getirip duratıran hasite edip birgen. Özünüzden mene bu sandıkka neler üstep kilinigizge tapşırasız? Tilim bile etken mirasım sandıkның içinde tuturak bulup dursun. Vakit bilsin, tevfik bilsin, balaların üzeri üstürsinler. Yıllarga tınışlık bilsin. Allah Teala aktığı suluşlarına hatlı tigizliklerinden ayırmasın. Bar tilegim şul. Нәсел нәсәбә тарихын гына түгел, авыл тарихын бөртекләп күңелләренә уеп, аның үткәне, бүгенгесе, киләчәге белән кызыксынып яши Ахунҗановлар. Шушы тирәлекне тәртиптә тоту, шишмәләрне чистарту, карап тәрбияләүдән рәхәтлек ала торган гаилә. Гадания апаның үз ягы турында тәмләп сөйләве, авылның һәр бизәге, һәр почмагын исендә тотып тасвирлавы игътибарга лаек. Bizning şaharыбыз burungi avullardan sanala. Bunu dəlilləvşi ziratımızda 1321 yılı taş var. Bizning şaharımızın tüplənüvi Şanar babay ılı ulun ılı şanar urununa, kişi ulun kişi şanar urununa tüpləndirgen. Şaharımızda bik unlan kişiler yaşı, iti kişiler, şiti kişiler, şəlbeyləvşiler. Hem şulay yok, bik tırışıp hizmet itüşe, hizmet süyüşen halkımız yaşı. Тырыш халыкның тормыш көн күреше өчен кулай шартлар булу мәслихәт. Бу яктан Олы Шыңарда да, күрше авыл Мингәрдә дә куанырлык ди Ришат.
үзе эшләгән җирлекне, бергә хезмәт куйган кешеләрен дә яратып сөйли. Саулармысыз? Исәмсез. Миңгәр җирлегенең техникаларны җылы гаражда матур иттереп, шушылай техникаларны матур иттереп карап тоту инде. Безнең шушы авыл халкының, Миңгәр халкының һәм күрше авыл Сабай авыл халкының бүгенге көндә юлларын, карларын ачып торабыз инде. Шушы механизаторлар белән бергә матур иттереп эшлибез. Уңайлыклар бик күп. Егетләр канәгатьмесең үзләре? Ришат, менә авыл хуҗалыгы юнәлешен сайлавың, бу нәрсәдән барлыкка килде? Һөнәрне сайлаганда иң беренче кемнең киңәшенә таяндың? Әллә үзеңнең күңел кушуы идеме? Минем беренче төп профессиям шушы урман хуҗалыгы буенча инде. Һөнәрем буенча 7 ел урманчылык системасында листик булып эшләдем. Һәм шул 7 ел эшләгән дәврдә зурына күрсәткечләргә ирешергә туры килде. Барыбер дә авылда яшәгәч, шушы туган туфракны яраткач, өзімнің туған ауылға қайтып, жетекшінің ярдәмчесе булып эшләргә туры килде. Көп еллар шул Шыңар җирлегендә матур иттереп яшәгән, эшләп торган җирдән инде әзрәк мөмкинлекләр булып, Минахмет Җәүдәтович мине үзенә колхозына жетекче итеп чакырды һәм менә шушы Миңгәр авылы җирлегендә инде Алла берсә 10 ел була, матур итеп кенә эшли башлаганга, бу җирлектә эшли башлаганга 10 ел була, шулай матур итеп халык белән бердәм генә матур итеп эшләп ятабыз. Ришатның хәләл җефете Эльвираның эш урынына да юл тоттык. Ул фельдшер-акушерлык пункты җитәкчесе. 24 сәгать эше белән бәйле дисәк тә ялгыш булмас. Ни өчен шушы һөнәрне сайларга булды икән? Күрше авыл кызы Эльвира. Жир, су, шушы туфракта калдыргандыр инде безне. Шәһәр шаукымына алып китмәде. Кешеләрне яратканга, халкыбызны яратканга шушы хезмәттә эшлибез. 2000 елдан берле эшлим. Медицина хезмәтендә. Авыл халкы да башкарган хезмәтен бәяли, кадерли белә. Тәүлекнең кайсы вакыты булуга карамастан, ярдәм итәргә ашкынучы ак халатлы шәфкать иясе бар дип куана. Без аны бик яраттык. Ул бик кешелекле, йөзе белән менә, сүзе белән безне давалый ул. Кайчан килсәң дә бер вакытта да отказ биргәне юк. Менә әле яңа ел бәйрәмнәре чорында гына дагын аларның ял көне Эльвиралар юбилейда утыралар. Рузиләбез тагын каядыр. Мин звон иттем икесенә дәген, минем энем авырып китте. Аңар инсульт булган инде. 2 минут үтте микән алар кунакка утырган җирдән миңа яңадан звон иттеләр икесе дәген. Шуннан кунакта утырган килеш скорыйга звон итеп, аны барлап Шыңарга төшереп, энемне Арчага итеп урнаштыруда бик зур ярдәм иттеләр. Сутканың нинди вакыты булса дагын аларга чыгабыз. Бер вакытта дагын отказ биргәннәре юк аларның. Әти әнисеннән үрнәк алып үскән уллары да шушы төбәккә кайтып төпләнү нияте белән белем ала. Көрәш мәйданнарында көчен сыный, зур алышларда, дөнья күләм ярышларда чемпион. Ни өчен көрәшкә килергә булдың? Мен көрәшкә кичкенәдән әтигә карап үстем, потому что әтиләрем Сабантуйда көрәшкән әтиләргә, абыйларга карап тора идем, мин кызыгып, әтигә карап көрәшкә кергә булдым. Көрәш белән заниматься итәргә яратып шөгыльләнәм. Әлеге гаиләдә һәркем һөнәрле. Берсе уста көрәшче, икенчесе тегә, шигә. Ания исемле матур кызыбыз исә менә шулай гаилә зур матур табыннар артына җыелганда якыннарын тәмле тортлар белән сыйды икән. Инде аш су устасы дисәк тә була. Ничегрәк башланып китте бу эшең? Мин инде кичкенәдән тортлар пешерергә ярата идем. 10нчы сыйныфтан заказга ясый башладым тортларны. Күңел җылысын кушып, бар тырышлыгымны биреп, бәйрәмнәрне бизәргә дип шулай тортлар ясыйм. Һөнәрең итеп инде син әниең юлын сайлагансың дип беләм. Әйе, мин фельдшерлык юлын сайладым. Әлеге вакытта Казан медицина көллиятендә укыйм. 3нче курста. Бу һөнәрне сайлавыңны белгәч әниең нәрсә диде? Нинди киңәшләр, нинди фикерләр җиткерде? Минем юлымны хуплады инде. Ул каршы түгел. Бик әйбәт һөнәр диде. Мең төрле мәшәкатьләр белән уралган тормышларында һәр нәрсәнең үз урыны.
Эльвира белән Ришат барысына да вакыт таба. Яшәешнең матди ягын кайгыртканда да ата-бабадан калган рухи хәзинәгә таяналар. Мәсәлән, гаиләләрендә ат тоту, бу мәхәббәт малга хөрмәт элек-электән килә. Bizim bu atlar bilen mağu bizden yine kilgen aybertüge bizim neslimiz Akıncan babayının babalarından arlık 1869 yıllardan arlık kilgen bizim bu kolxozlaşu şırlarında da indi bizim 33 yılga xatli Akıncan babayının atlarının şuluk vakitta o vakittavuk dokumentleri bulgan, o vakittavuk resmileştirilgen bulgan atlar. Alar bir köp asraganlar, at bilen şıgıllanganlar, at bilen bütün işini başkaganlar. Bugünkü sekinde biz şu neslinin jiplerin izmişi, şu at bütün Tatar halkının milli aybiri. Şuna göre biz o atlar bilen şıgıllanabız, biz onu yaratabız. Bu vakittaki şu atlar bilen şıgıllanabız. Rifat, birinci tapkır at qatlanganda neçe yaşaysana? Men birinchi tapkır at qatlanganda men 5-chi klassdaydım. Biz әти белән кыш көне шушы бакчага чыгып, атны өйрәттек, яңа тайны атланырга, йөрергә, җигәргә өйрәттек. Һәрбер атның үз хылкы булайны, һәрбер ат үзенә яраклаша, biz аларга тәмле ризыклар белән, әйберләр белән biz аларны сөйлибез. Безнең ул атларыбыз чабышларда, район күләмендә һәм авыл сабантыйларында катнаштылар. Бүгенге көндә без ул атларны үрчетеп, шушы Gerek yaratlara tutar için hizmet etmemiz. Salkında biraz gına күшегеп, авыл тарихы, нәсел нәсәбәнең урнашуы белән танышып йөргән арада, гаиләдәге күркәм затларыбыз менә шундый матур итеп табында кырып куйганнар. Әлеге табыннар артына җыелу, гәпләшү, сөйләшү Ахунҗановларда күркәм гадәтләрнең берсе икән. Гаиләдәге бәйрәмнәрме, нинди дә булса вакыйгалармы, шулай берләшәбез диялар. Галима апа менә шулай дип сөйләде миңа. Сәннәрме сез менә сезнең үзегезнең алып килгән күчтәнәшегезне иң беренче авыз итәрбез, күчтәнәш алып килгән кешенең гомере озын була ди. Амин, шулай булсын, Галима апа. Рәхмәт, рәхмәт. Менә ипидән дә зур нәрсә юк. Табын түренә икмәк куела, бар туганнар җыела дип юкка гына әйтмиләр бит инде. Сездән рөхсәтме җыелырга? Бездән рөхсәт. Әйдәгез табын түренә кунаклар. Туганнар. Әйдәгез. Әйдә менә түргә утырабыз, менә җайлашып. Менә монда төп кодагый, өлкән кодагый бит әйеме? Әйдә әле, өлкән кодагыйны менә монда урнаштырабыз. Шулай. Сыйыштыкмы? Тапшыру дәвамында Ахунҗановларның күбесе белән танышырга өлгердек. Табын тирәли кода-кодагыйлар, кияү балалар белән җайлап урнашкач, сөйләшү кабат Ахунҗан бабайга тоташты. 10 балалы, данлыклы Ахун бай исеме белән билгеле шәхес була ул. Репрессия җилләренең шаукымында татый гаилә. Балаларның икесен ияртеп Себергә сөрелә. Гыйбрәтле тарихны барча буыннар белсен дип гел искә алалар. Безнең Ахунҗан бабайыбыз 1868 елның декабрь айында туган ул һәм 1931 елның 10 июнь көнне аны репрессия корбан иткәннәр. Ул бик юмарт булган, кибет тоткан, базар тоткан, кем нәрсә теләсә, шуны алып кайтып бирә торган булган һәм иң зур ние мәрхәмәтлелеге кешеләргә яздырып бирә торган булган, әҗәткә бирә торган булган. Нәселебезнең мәрхәмәтле булуы, гаилә ушагын яндырып, сүндермичә яшәтү, шул дәврдән бирле килә. Бер кеше дә безне кулак калдыга дип әйтмәде. Сез кулаклар бит дип әйткән кеше дә булмады. Менә шул мәрхәмәтле булган ул. Гаиләдә барда тынычлык, барда тәртип булсын өчен ике сәясәтче, ике кодагый җавап бирә. Менә бу яссылыкта эшләр ничегрәк? Без бер-беребезне кодагый дип тә белмибез. Үзебез гомер буе бергә яшәгән күйтеп яшәдек. Аллага шөкер моңарчы. Килинем дә монсы кыз, монсы килин, монсы кияү, монсы килин дип айырмадым. Барсы да бер төшле, балаларның алтысы да бер төшле, бер йөрәгемдә, алтысы бер йөрәгемдә торалар. Алар бик дус тату яшиләр, Аллага шөкер, алай табак сават шылтыраганнарын ишеткәнем, күргәнем юк. Бик әйбәт яшиләр. Эльвираның зарланып килгәне юк. Зарланып килгәне юк, Аллага шөкер. Бик әйбәт яшиләр, киявем бик әйбәт кеше булды, Аллага шөкер. Танышулар ничек булды? Анысында белешик әле. Ришат, Эльвира. Безнең танышу
isterliklerek buldu indi bizim көрші егетебіз Темишектан өзіне тұрмыш иптәші алып қайтты indi. Ол Дамира апа белән Рәлиф абый шушы урам егете. Аларның туйында Эльвира да, мин дә шундайым. Шунда бер-беребезне күзләп, шундан бер-беребезгә Көз аттыңызмы? Ришатны бірінші көргәч нинди фикер булды уйыңда? Әйбәт уйлар булгандыр инде. Минеке булмасы. Ришат бик серлеген әйтеп елмаеп куйды әле. Ришат нәрсә дип уйлады икән? Бөтенсен дә кертеп бетермәс. Аллаға шүкір, шулай көрішіп, шундан соң сөйләшә башлады. Матур итеп, бүгінгі күндә дә матур итеп яшәп ятабыз. Нинди уйларда янганды, сер булып кала инде bunысы гаилә сире булып кала. Кияү дәшми әле безнең. Минем кадерле кияүем дип без килгәннән бирле Галима апа кияүен мактый. Берәү генә булганга микән. Мен иптәшем белән танышканга армия 80 елны кайттым. Шунда танышкан идек. 80 елда хәзер тора башлабызга почти 40 ел була инде. Аллаһка шөкер, матур яшибез, тату торабыз. Әйбәт нәселгә эләктем. Туганнары бик яхшы, барсы да әби Мирабай. Галима апа, менә шундый табыннарга тәмле итеп әзерли торган фирменный ризыкларың бармы соң? Син генә әзерли белә торган. Бар. Нәрсәләр пешерергә яратасың? Күбрәк итеп ит апкайтып кешеләр яхшы итеп аш пешерә беләм әвәлгечә. Әвәлгечә ничек була бу? Борынгыча. Борынгыча ничек була? Мин яшь вакытымдагыча. Әйдә рецептын сөйләп кара әле безгә. Токмаш белән. Башның рецептеме? Әйе. Әйбәтләп итеңне жуасың, бисмиллаларың әйтеп, бисмиллага әйтеп, суын саласың. Хәзер ярар краннан бурабыз, без эштән кайткач чишмәгә җигерәдер суга. Бисмиллага әйтеп саласың да кайнатасың, бәрәңгә әрсеп саласың, суганыңны саласың. Аннары карап тора кайнаганын көтә-көтә. Токмашыңа әзерлисең дә, бисмиллага әйтеп табаныңны җәясең дә, җәмәгатьләреңне, балаларыңны җыеп, өстәлгә утыртасың. Әвәлгечә аш менә шул була инде димәк. Борынгыча аш шул була, әйе. Кабартма, аш, шул бәлеш, шуның белән аш үткәрәдер егенде. Үлем жетем булса да шул гына булды. Бүтән бер нәрсә юк. Гаибәт эш юк инде булмагач. Менә тапшыруыбызның исеме дә бит инде безнең гаилә учагы. Гаилә учагы дигәндә иң беренче күз алдына нәрсә килә икән, Эльвира? Гаилә учагы ул дөрләп янашул очракта гына бер-береңә сабыр булып, бер-береңне яратып яшәсәң генә инде. Шул вакытта гына бәхетле буласың, шул вакытта гына гаилә учагы дөрләп яна. Ришат. Гаилә учагы икең бергә тигез тормышны бергә тартып, бергә фикерләшеп, дус туганнар белән, шушы нәсел белән, шушы бер-береңә каршы килмичә бер-берең белән ярдәмләшеп, матур итеп шушы булган тормышның киләчәген, узганын фикерләп, матур итеп яшәү ул гаилә учагыдыр дип. Өлкәннәрдән дә сорыйк инде. Галима апа, сез ничек уйлыйсыз? Мин дә шулай дип уйлыйм инде, гаилә учагы шул әлегә баягы бер-береңне санлап, үзеңнең тырышлыгыңны, үзеңнең үрнәгеңне, үзеңнең яшьлегеңне балаларыңа бирә белү дип беләм. Балаларың да шул үзеңнең изеңнән баруы хәерле, балалар аталарның, аналарның оныклар күрәк үсә. Менә шулай итеп бер-береңгә тату булып, бер-береңне санлап торсаң, гаилә шуннан үрси инде яна да яна учак. Көлештек тә, сөйләштек тә, күпме хатирәләрне кузгаттык. Инде юлга кузгалганчы, менә безнең шушы гаиләне бер тармагы бит инде улайымы матурым. Синнән дә матур теләкләр ишетәсе килә. Нинди теләкләр җиткерер идең менә шушында утырган кадерле кешеләреңә? Мин үземнең туганнарыма, якын кешеләремә саулык, сәламәтлек, бөтенесе дә авыртмасыннар. Эшләрендә уңыш бар. Зак үзләренең яшьләрендә Озын гомерле булсыннар дисең инде.
Рәхмәт, Надым. Шушы сабыйның теләкләренә кушылып инде мин дә сезгә фақат саулыклар телим. Һәр вакыт табыннарыгыз мул булсын, безне шулай зурлап кабул итүегез өчен Аллаһның рәхмәте булсын. Гаилә ушакларыгыз һәр вакыт дөрләп торсын дип без инде юлга кузгалабыз. Безне затырга чыгып тормагыз, шулай рәхәт кенә хәфләшеп тымызы гаилә җылысында калуыгызны телибез сезнең. Исән имин булыгыз. Рәхмәт. Куйган максатларына ирешеп, авылны яшәртеп гомер итүче Ахунҗановлар белән бүгенгә саубуллашабыз. Киләсе гаилә учагында нинди гаилә булыр? Вакыт күрсәтер.